Сезнең автовокзалда, автобусларда утырып йөргәнегез бармы? Минем күптән юк. Студент вакытларда менә шунда килеп, билетлар алып, чиратта торып, автобусларга утырып, өйгә кайтадыр идек. Мин Әлмәт районына кайтадыр идем. Менә хәзер бүген мин тагын юлым төште. Балык бистәсе районы Сабакаева авылына кайтам. Сабакаева казаклар авылы, шулай бит инде Альмира апа. Альмира апа минем тыңлаучым. Бүген ул мине үзенең юбилеена чакырды. Әйдәгез, бездә кунак булып китерсез. Безнең авыл тормышын күрерсез. Безнең авылыбызда да нинди матур талантлы кешеләр яшәгәнен күреп китерсез. Һәм шулай сезнең осталыкны да күрербез, Альмира апа. Алла бирсә. Хәзер өйгә керәбез. Сеңелебезнең юбилей көненә әзерләнәбез. Сезнең сеңелегез 8 март тирәсендә туган, шулаймы? 7 мартта бүген туган көне. Нәрсәләр пешерәчәксез? Пешергәндә бездә пешереп кигәндә Әйдәгез, күрсәтегез инде апалар. Менә монда балык, кләр белән балыгы бар, бик тәмле генә булырга тиеш. Бүген көне дә бик матур бит әле, әйме? О, исәнмесез кызлар? Исәнмесез. Исемнәрегез ничек сезнең? Аделина. Аделина, син кемнең кызы буласың инде? Есть меня бу. Шулаймы? Әйдәгез, әниләр турында шигырьләр сөйлисезме? Мама. Нидә сөйләгез инде кызлар? Сез шундай матур итеп киенгәнсез. Атика. Бүген әнигә бәйгәменә кутырабыз. Матур җырлар бейбез дә уйныйбыз. Молодцы, кызлар. Чирә була? Сез Альмира апаның кызымы? Юк. Кеме? Альмира апаның кызы буте. Малайның кызы. Шулай, бүген инде шаулап гөрләп бәйрәмгә әзерләнәсез, шулаймы? Әлбәттә. Иртә таңнанып тордыгызмы? Күреп торам, өстәлләр тулган. Менә бу үзе үстергән каз. Бу казны имәк коптить итәр өчен 2 сутка тозлы суда тотам да мин, аннары коптить итәргә элеп куям. Бу холодный копчениедә эшләнгән каз. Ул тора безнең 2 сутка дым эчендә тора. Төтен эчендә. Менә шушылай әзер була. Бу диетик ризык буламы? Диетический ризык түгел инде бу. Бу копченый бит ул бит инде дымдан икән. Булай авылда казлар асрый алсызмы? Асрыйлар, казларны асрыйбыз авылда һәрбер җирдә диярлек каз асрыйлар бездә. Каз бәбкәләрен сатып алып үстерәбез. Кем кичкенәдән сатып ала, кем бераз зурайгачтан сатып ала инде каз бәбкәләрен. Менә шуларны үстерәбез дә яңа җилләр алдыннан суябыз. Казлы бик рәхәт инде ул. Без кичкенәдән үк казлар үстерергә өйрәнгән. Альмира апа, менә хәзерге вакытта бит бәйрәмнәрне рестораннарда, столовыйларда утыралар. Шулай менә сез авылча итеп кунакларны егезгә чакырасыз. Бу бит инде бер уйласаң, туганнарны берләштереп, янында никисенә зур бәйрәм ясау дигән сүз. Бик рәхәт, менә без ел сайын минем туган көндә 8 март алдыннан 7 көнне, 8 көнне инде без яки 8 көнне без утырабыз да бөтен туганнар белән. Минем 2 апам һәр вакытта кайталар инде, алар бик зурлап. Сез гаиләдә ничә бала? Без гаиләдә 3 кыз. Үзегезнең ничә бала?
Үземнең ике кыз. Ике бала, берсе малай, берсе кыз. Алар бүген сезнең бәйрәмгә кайтачаклар. Алар бүген уже минем янда инде. Алар кичә кайттылар, бик зурладылар, бик хөрмәт итеп, булышып. Менә бүген иртәдән бирле булышып инде. Без иртәдән бирле өстәл әзерлибез. Мысы үрдәк була, үрдәк коза караганда зурак. Сәдә каптит ителгән. Монсы каптап пешерелгән дип. Битрендә алып. Вау, монда алмалар да куйганнар. Җимешләр бар. Kokлаганчы башта тотасың тузы суда. Бер сутка. Пешергәнче. Әзерләгәнче инде. Ул пропитация итәргә тиеш. Тузны шул вакытта үзенә кирәкне ала инде ул тузны. Каз да үрдәк тә бер төрле. Шул бер суда ителә инде ул. Әзерләнә. Эчендә тәмләйбеләр дә пешергән. Аннары азжыклар белән, бырышлар белән Ішкі жағын полностью қоғлап етіп ішқырға керек. Міне мұнда көресіз, мұнда чеснок та бар, чернослив та мұнда бар. Міне ол да байрам тұтқан әрі кесіп тұтқан. Сағылады кішін чүккісіз. Бұл үшіндір. Әнеге сен бірде buluşmuşsun әнеге? Buluşmazsın indi sağ glami buluşçular. Üstlerge bütün nefseni tizdiler, delinke koydular, değil mi kızım? Almira апа, қараңыз әле мұнда. Сіз бик матур. Рәхмәт. Сиңа бик матур килешеп тора, Колфак. Ошыймы сиңа? Ай, күлмәкләр дә шундый матур. Менә кунак өстәле әзерләнде. Хәзер татар гаиләсе кунаклар көтә. Biraz гына шәйләп бәйрәм итеп булачаклар. Альмира апаны 55 яшьлек юбилей белән кутлап. Менә киселгән үрдәкләр, казлар. Менә инде уңган кешеләр яши бу авылда. Альмира ханым, өстәлдә нинди тәмле тортлар, монда печеньелар, буларны кем пешерде? Кем ясады? Бөтенсендә үзем ясадым дияр идем, ә менә монысы кызымның бүләге. Димәк, сезнең кызыгызда да сездән килгән осталык шулаймы? Әйе, кызымның да куллары тортлар ясарга кулы бата дип әйтәм инде. Бу осталык миңа әнидән, нәселдән күчкәндер инде дип уйлыйм мин. Әнинең пешергән менә бу буламанҗылары, элек-электән пешергән буламанҗысы, әнинең пешергән пахлавалары, әни аннары медовый тортлар пешерәдер безнең. Менә алар барсы да, аларның авыздагы тәмнәре, менә алар барсы да калган. Менә мин шуңа күрә әнием хәзер инде дөньяда юк. Бик күп еллар инде безнең арадан киткәненә. Әнинең пешергән ризыкларының тәмен авызда тоеп, менә мин шуларны иске кулинарный китапларны эзләп табып, рецептлардан эзләп табып, менә шуларны пешерергә өйрәндем. Yakın dostum gelgen Юбилейң белән, исәнлек, саулык, тигезлегездән аермасын, балалары хәттен күреп, тигезлектә, саулыкта, бәхетле әни, бәхетле дәвани булып яшәргез. Амин, амин, рәхмәт достым. Кара синең чәчәкләреңне матурлыгын. Зирак юлларда килдем. Ay Allah'ım yazdım. Sen canım. Давай şişin dinler ikimiz.
Исәнмесез, үзегезнең тормыш иптәшегез турында сөйләгез әле. Ничек сез таныштыгыз, ничек очраштыгыз, ничек яшисез? Күгәрченнәр кебек. Мин кайтып керәм, ул сыгып китә. Или киресенчә, менә монда Масовка дигән бик зур совхоз бар иде безнең. Пада алмалар үстерә торган. Алар белән шунда эшкә килделәр, шунда таныштык. Ничә ел гомер итәсез? Бер җылы ничә ел ашаган икән инде аны. 33 ел инде без бергә. 87-дән. 33. Тигез тормыш, бер-беребездән Ходай аермасын. Оныкларны, балаларны аякка бастырып, тагын онукчыклар күрергә Ходай язса, бик әйбәт булыр иде инде. Амин, амин. Ну, бер зарым да бар, конечно. Анираның бер начар гадәте бар. Әйе. Әйтмичә булдыра алмыйм. Улы алтын, ашарга тәмин итеп пешерә. Менә шуның аркасында мин хәзер артык визия башладым. Миңа бик авыр. Ә мин уйлыйдыр идем, хатын әйбәт пешерсә, ир бәхетле дип. Бәхетле түгел икән шул. Мин дә шулайрак уйлыйдыр идем. Менә артык виз тоже бердә Авыр айта җиртергә. әйе. Бер дә әле Рәхмәт артык инде, күрмибез. Рәхмәт. Кызлар, үзегезнең авылыгыз турында сөйләгез әле. Авылыбыз кичкенә генә булса да, бик дус, тату яши торган авыл инде безнең. Гомергә шулай булган. Сугыш елларында ук бездә хәзер шундый дус, тату булган. Монда күбесе туганлашып беткәннәр инде. Бер-берсе белән килгән киленнәр дә шушы авылныкы булып беттеләр инде. Безнең менә туган апабыз да килгән киленнәр апабыз да алар инде шушы авылныкы. Тырыш халык яши биредә, дус, тату яшиләр. Ә авылны нигә Сабакаева диләр? Татарчасы казаклар ничек дөрес була? Икесе дә дөрестер инде. Аны элек Сабаклы ай дигән сүздән дә килеп чыкканнар чыккан. инде. Сабак ай дип әйткәннәр элегрәк. Менә мәч ташлаганда шулай дип әйттеләр инде. Сабак ай дип әйттеләр. Аны соң менә русчага күчкән Сабак ай. Авылда бик дус халык яши безнең. Уразаларда җыелышып бергә авызлар ачтырабыз, уразалар тотабыз, корбаннар чалабыз, корбаннар уздырабыз. Дини халык бездә. Туган көннәргә дә, юбилейларга да бергә йөрисез шулаймы? Бергә йөрибез, әйе, бөтен авыл җыела. Бер туган көнгә дә менә бүген дә шулай итеп бөтенебез бергә җыелып килдек. Без туганнар белән менә без 3 кыз семьядаймы. Бер-беребез белән инде без бик тату яшибез. Минем ул апам әни урынына калган. Әгәр дә сорауларым булса, киңәшләрем булса, ул мин аңарга гел мөрәҗәгать итәм. Алмапа тегене булай эшләп карасак ничек булыр дип. Дамир апам минем аш-суга бик оста Дамир апа. Аның белән инде без нәрсә пешерик икән, нәрсә нитик икән, тәмнәрәк әйбер дип бергә серләшеп, бергә яшибез. Хәсрәте күрмичә, шундай булып табыннар артында, дуслар, туганнар белән озын-озак яшәргә язсын, бергә, бер-беребездән Ходай Тәгалә безне аермасын.
diyecek? Қатыныңыз демейді, қатыныңыз де. Gelmeden bir kendini davay. Солай біле. Мына Орысбаға қызы бар ие шушы тирәдә. Ялгыш кызым икән ди. Ялгыштырыл, bilmeyim bunda bu. Орысбаға Зеленодольский районнан килдеме улым? Ey baba, Орысбаға. diğer nesini? Аларның Гомер кызы ул, Гомер кызы. Беләсеңме син Гомер кызлары? Дүсе Дания кызлары. Şeydi. Уям җаным исәндәр Birbirimize para indi. Almira kızım şuşunda bulurga teyir. Kazanlardan da üzürüp geldim indi. İlk apasını koyduk bitkenler dediler Cumhuriyet'e. Dilini sakla babay. Dilini sakla. Ödürek koksap duralıyım şu diyorum. Kızım canım şey bulasın. Elden bir tuzunda deyip. Evet. Bana kaybisiye kutlarga deyip kaçtım. Allah'ına rahmet Benim benim şekiller. Ortaygan şeyme. Şiirde yazıp kaçtım elim itiye balakayım. Benim bu kışkeleğine bulegim. Allah'ına rahmetleri olsun baba. Anneleri opaların koya. Opaların Mene koya. ola opam, mene Ahmar opam. 8. Mart hürmetine opaların da böyle Noski'ye op kaçtım elim. Baba yol yukarı. Babası Noski'ye. Sen kart özver bitinde. Benim şekiller. Min жаңаларға беремeli. Mene bunda bir kızım bunda subhanallah. Üstü bitkenler indi bular. Eli yaş kevi var deyip de işitkeniyim. Şuşun jandağısı yaş kevidir indi. Mesela son olsa da olmasa balakayım da ası tireti evralga siyaga ya. Tişele bitken şekeyi bitiriniz ya be. Benim yaşka jikkas yaşagız. Mene kisteki girer şiğirde olup kaytkanıyım eli. Gözlerim görmeye başladıydı. Hafiftense ya aşıpkılarım olsa. Mene Qatlık dişçete diye şiir bular bu. Baba oturup. Otursam göz görmemeyim. Yavuz bu qartlık şafqat yoğanda. Qara yerlerge iltede sala. Bu qartlıkның da bir yağı yarıy. Bütün kişiге bir tegiz qarıy. Bolsun ol bek boy, bolsun ol türe. Fakir bulsa da bir tegiz köre. 60'qa jetkәч qartlık başlana. Bir kerakmi işi taşlana. 70'kä kadar әле ул эшли. Bu qartlıkka ул әле birişmi. 75'te ул әз işi başlay. Ağır işlerini bütünlüy taşlay. 80'ге jetkәч işlemi başlay. Bütün işlerini kolundan taşlay. Çığa ol yolga, 3 ayak bilen. Ekrengine bara da bara. Olayda özü baytak yol ala. 85'kä jetkәч biraz toktala. Toktalıp hal algaç, tağın kozgala. Bara da bara, yoldan adaşa. 90 yaşına jetip mataşa. 90'ga jetkәч tayağın taşlay. Karavatından düşmey de başlay. Yata da yata, tırıp biraz otura. Oturgaç arı, yat uyağın qarı. Tuğan günün bilen, tuğan günün bilen. Toxta da onu bilen birge. Tuğan günün bilen. Ayda kızım, ayda. Yani biz de temizkeler pişirip kütüp alalım. Biz kaytığa her vakitte de munşasın yağıp biz de kütüp alalım. Barısı şimdi sizge zor rahmet. Eniyim kadirlim beyramın bilen seni. Biz seni bik girer. Biz senin
Biz seni bek yaratabız. İsenlik, sağlık, tınışlık sana. Eti bilen tigiz turmuşlar sizge. Ani senin kengeşlerin, yerdemin, kontrolün bizge bek kirageli. Allah berse alda hele eşlisi işlerimiz var. Numunası indi Daniel bakşasına taşırıtam ben. Fatima'dan Julia'nın bilesin mi? Listesin 65 tenkeye kukaya vuruyotam. Fatima'nın uzunun tavukları bu sada aşığın girmesi ye. Ekemedin diyeceğim. Bir babayını kurmadınız mı? Şu birine evine kırıp gitken niye? Yok. Evine kırıp gitken niye? Mene evine kırıp gitken niye şu? Şuna kırıp gitken niye? Kurmadınız mı? Yok. Ben de babaya olmadı. Oldu onun yaş kızlar kurgeç kuturatırın adeti var. Kırıp gidemezler. Tünne bilen de zevkliyim ortalarından çıkıp. Martayında tuğan bu. Martayında tuğan şu. Ay yok. Kimine bile tuğan. Ay Bana ikisi Mart. Bana kız yine Mart. Ben şu isterim birinde ol. Ona kız hep. Yatsız. Yatsız ol şimdi yatsız ol. Eğitiniz yine koya koydunuz. Kupsalmadı. Bırakırım kığı nasıldı da. İşte belli. Yok. İmansız iken bu Türk'e. Bırakırım kığı nasıldı da. Bir de siber kızlar kominde bunda bir şey oturgandır hele. Alsam git kendine bilersin. Anne gazetin bilen anne gazetin. Eyderle kızım, eyderle de sürekli bana bu. Bak sen ne olganlamayın. Eyderle. Babayı kırdı da çıktı da gitti abi. Bana eyder mi kırgan deyip. Bana. Esas yok diye bitirarsın. Tuğan kim bilen bileğine kutladı da. Elle senin jubileyin mi bugün? İyi jubileyi şunu. Subhanallah maşallah iken. İyi Allah. Bu yerimde yok indi. Merzen babayı bu yerimde merzenler aldı. Kapattılarında evet durabiliyor. Kuterlik tura. Sinikinden de durmaydı ki. Presiyonunu bir yapmadı ya. Buraya kızdırarsın değil mi? Jırlap kıra jiberim mi kendine sonra. Cırlayın. Neste jırlı mi kendine? Garmonun ağzına cırlayın. Bir yaşamda bir de hazır bir yandı. Başını bana kara karşı. Sen bir şeysinle ya. Şanı kumullarıma yanlarına bir kaya.
Kotu bulgenlerinde paramız var ağaçta geçirtmeye Yalan başılışınlar ağzı satmaya Endekille otomobil kıyamadım Dileğinden dik kuterme vırınını Çileğilim koyarlar Koya çıkıp